Исәнмесез, эфирда яңалыклар чыгарылышы, студияда Лилия Гатина, алгатаба койбір темалар турында. КамАЗ Спутник V препаратының 1000 дозасын алды. Бүгінгі күндә күпме кеше вакцинация ясаган. 1 метрлы боз сүңгілері шоллыларны куркыта. Ни өчен идарә итү компаниялар шәһәрдәшләргә ярдәм итми? 4 аяклы актерлар билгеләм. Мостровой театрында «Үт йөрәге» спектакленә 4 аяклы актерларны сайладылар. Татарстанда яшәүче тагын 83 кешедә COVID-19 диагнозы расланды. Чаллыда коронавирусның 7 яңа очрагы теркәлде. Бу соңгы тәүлек эчендәге мәгълүматларны Республика оператив штабы хәбәр итте. Шулай итеп, 4 февральгә Татарстан буенча барлыгы 16385 авыру очрагы теркәлгән, аларның 12881 терелгән, 69 узган тәүлектә. КамАЗ Спутник V препаратының 1000 дозасын алды. Прививка ясау компаниясы двигателләр заводында һәм фәнни техник үзәктә старт алды. Толырак мәгълүмат алдағы материалыбызда. Коронавирус инфекциясынан прививканы завод медпунктларында шәһәр шифаханәләреннән фельдшерлар ясый. Бүген двигателләр заводының 70 хезмәткәре һәм 50 НТЦ хезмәткәре прививка ясатты. Вакцинация алдыннан терапевтка тикшерелү мөһим. COVID-19дан прививкага КамАЗның барлыгы 3500 хезмәткәре язылган. Чтобы не болеть, чтобы без масок ходить, чтобы дети здоровы были, чтобы коллег не заражать. Медицинские показатели все разрешили, все в порядке. Прививаться, на мой взгляд, сейчас должен каждый человек, потому что вирус повсюду, и защищать себя и близких – это необходимость. Потому что все осознают, все мы пережили тяжелые эти периоды и возвращаться к ним не хотим. Республика буенча тулайым алганда бүгенге көндә 14 меңнән артык кеше вакциналаштырылган. Аларның икенче дозасын 3000 якын кеше алды. Шул ук вакытта Татарстанда әлеге чикләүләр режимын йомшартмаячаклар дип хәбәр иттеләр Роспотребнадзорда. Нужно не менее 60% охвата прививками населения, то есть 60% жители должны иметь антитела, должны иметь иммунитет. Но, в принципе, это никоим образом не будет влиять в большей степени на снятие каких-либо ограничений, на масочный режим. Лилия Гатина, яңалыклар. Торак йортларының түбәләрендә 1 метрлы боз сүңгеләре чоллыларны куркыта. Чолтывы Кайнар элемтәсенә ярдәм сорап ГЭС бистәсенең 3-нче комплексында яшәүчеләр мөрәҗәгать итте. Толырак хәбәрчебез материалында. Вы бы там не проходили лучше. Сосульки вон какие сверху. Это ужасно, это кошмарно, потому что тут наши внуки ходят, не дай бог. Я считаю, что жилкомсервис должны это видеть и, естественно, убрать все это хозяйство. Могут это на человека обрушиться. Как это? Конечно. Но это вот просто старые дома, они вот так вот спроектированы. Вот так. Они нуждаются в том, чтобы убирали сосульки. А современные дома уж так не строят. Без куркынычына торакчылар оператив рәвештә игътибар бирмәгән, тик шулай да куркыныч турында кисәтеп язылган табличка беркеткәннәр. По конкретному адресу мы можем видеть, что да, действительно, в некоторых местах на кровле есть образование сосулек, их мы, безусловно, уберем. Что касается образования наледи, снежных шапок на балконах собственников, то здесь в который раз уже обращаю внимание своей организации, что эта зона ответственности исключительно собственника жилого помещения. Әлеге торак йорт проекты буенча балконга тәрәзә кую һәм башка элементлар урнаштыру каралмаган дип хәбәр иттеләр Жилкомсервис идарә итү компаниясында. Шуңа күрә хезмәт күрсәтүче оешма тарафыннан милекчеләргә проектлау нигезендә билгеләнмәгән балконнарны демонтажлау турында күрсәтмә биреләчәк. Бу сүңгеләре барлыкка килү күзлегеннән караганда түбәле һәм яссы түбәле барлык күп фатирлы йортлар куркыныч зона булып тора. Лилия Гатина, Русланбек Мухамметов, Айдар Мусин, яңалыклар. Әгәр сезнең берәр проблема борчыса яки шатлыклы хәбәр җиткерәсегез килсә, безнең редакциянең Кайнар элемтә телефонына шалтыратыгыз. 51-31-31 номеры тәүлек буена эшлим. Кызыксынган яки борчыган сорауларыгызны WhatsApp хезмәтенә дә юллый аласыз. Фотосурәтләрегезне һәм видеоларыгызны 8939-311-31-31 телефоны буенча көтеп калабыз. Безнең хәбәрчеләребез сезнең белән элемтәгә кереп проблемагызны хәл итәргә булышыр. Кирәкле җитәкчеләр белән күзгә-күз очрашырга ярдәм итәр. Бәлки нәкъ менә киләсе чыгарылышта сезнең мәсьәлә хәл ителер.
Мастеровые театрында «Үт йөрәге» спектакльна 4 аяклы актерлар сайладылар. Сәхнәдә бер юлы берничә хайван Шарикның төп ролен уйный. Безнең төшерү төркеме узган елның декабрендә «Эт кастингы» шаһиты булды һәм без ышаныч белән әйтә алабыз. Анда катнашкан барлык этләр талантлар. Русдрама театрында Михаил Булгаков романындагы барысына да таныш булган Шарик ролен 7 дәгъва итүче арасыннан 4 эт уйнаячак. Әлбәттә, бер үк вакытта түгел, тик бер рольгә берничә актерны сайлап алу карары булай гына кабул ителмәгән. Элекеге актриса Чага хуҗалары белән Воронежга күчеп киткән. История с Чагой нас немножко научила тому, что вот что-то может, переехать, заболеть животное, может сорваться спектакль. Поэтому, чтобы не рисковать и не лишать зрителей спектакля, у нас будут играть несколько собак по очереди в спектакле. Это может быть даже и самое главное, чтобы у хозяина собаки было время приходить с ней на репетиции, быть на спектаклях. Жожа Рада һәм Шоколадка труппада мактаулы урын алган этләр. Шоколадка 28 гыйнварда иң беренчеләрдән булып сәхнәгә чыкты. Алан Шарик ролина сойланган бердән-бер тукымалы эт Бордер Коллинның сәхнәдә тәҗрибәсе дә бар. Ул КВНда уйнаган эт Биргә Әлмәт районыннан килгән. Сәхнәдә аны тамашачылар 29 гыйнварда күрделәр. Бордер Колли акыллы тукымнарның берсе һәм яңалыкка тиз өйрәнә. Они очень быстро схватывают, если хозяин тем более хорошо объясняет. То есть нужен опытный проводник. Но они, очень быстро обучаются. То есть некоторые команды мы учим за несколько повторений за 1-2 минуты. Тамашачылар этләрне алкышлар белән каршы алды дип сөйләде безгә мастеровые вәкилләре. Хайваннар сәхнәдә үзләрен бик яхшы күрсәтте һәм Чагига лаеклы алмаш икәнлекләрен расладылар. Киләсе «Эт йөрәге» спектаклен 16-17 февральдә Жужа һәм Рада катнашында күрсәтү планлаштырыла. Әлегә этләр башка актерлар белән бергә репетиция ясыйлар һәм тамашачыны үз талантлары белән шаккатырга әзерләнәләр. Лилия Гатина, Валерия Новожилова, Сергей Вильданов, яңалыклар. КФУ барлык теләүчеләр өчен бушлай татар теле курслары ачам. Дәресләр 2021 елның февраленнан май аена кадәр Казанда, Чаллыда һәм Алабугада үткәреләчәк. Аларны Татарстан Республикасы Президенты карашындагы татар телен саклау һәм үстерү мәсьәләләре комиссиясе белән берлектә Филология һәм мәдәният ара багланышлар институты оештыра. Укулар 7 яшьтән 70 яшькә кадәрге кешеләр өчен исәпләнгән. Дәресләр атнага 2 тапкыр кичке вакытта үткәрелә. Якынча ул 25 февральда башлана. Курсларга 21 февральга кадәр теркәлергә мөмкин, моның өчен анкета тутырырга кирәк. Укытулар тамамлангач, татар телен белү дәрәҗәсен күрсәтеп, университет сертификаты бирелә. Бу сезгә җиткерәсе соңгы мәгълүматыбыз иде. Мин Лилия Гатина сезнең белән сау булашам, исән-имин булыгыз. С 28 января по 7 февраля. Экспокама. Продажа алтайского меда. При покупке 3 килограммов меда, 1 килограмм цветочного меда в подарок. 3 литра цветочного меда, 1000 рублей. Приглашаем на всероссийские выставки «Нефть, газ, химия, экология, энергетика Закамье-2021» с 10 по 12 февраля. ВЦ «Экспокама». Оргкомитет 470102. Подробности на сайте экспокама.ру. Все напольные покрытия в салоне «Мастер Пол». Проектирование и дизайн пола, доставка, качественная укладка и гарантия от 15 лет. Знаем о напольных покрытиях все. «Мастер Пол». Торговый центр «Королев», 2-й этаж. Телефон 20 04 11.